Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Татарстанда җитештерелгән, Лайыш районында бер тапкыр кулланыла торган медицина эшләнмәләрен стерилләштерү комплексы ачылды. Стерилизация узган беренче продукциянам Ләйсән Сабирова да бәйләде. Эш хакын вакытында түләмәүчеләргә җинаять җаваплылыгы яный. Кешеләр хезмәт хакын үз вакытында алырга тиеш. Намуссыз эш бирүчеләр белән ничек көрәшәләр? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Фән һәм техника өлкәсендәге казанышлар бәяләнде. Кемнәр һәм нинди хезмәтләре өчен республиканың дәүләт премияләренә лаек? Кремльдән Гөлнә Сафетдинова. Түбән Камада сукбай этләр йорт хайваннарына ташлана. Смотрите, туда, вот разведчик один появился, вот видите. Этләр өйренә каршы ничек көрәшәләр? Энҗе Шәйхетдинова репортажында. Алар кеше гомерләрен саклап кала миллионлаган тонна нефть чыгарга ярдәм итә, космосның билгесез серләренә төшенә. Бүген Казан Кремлендә республиканың фән өлкәсендә иң югары дәүләт бүләкләрен тапшырдылар. Конкурска тәкъдим ителгән 12 фәнни эшнең 5-се иң лаеклы дип табылган. Бу 5 коллективның уртак хезмәт җимеше. Галимнәр премияне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кулыннан алды. Гөлнә Сәйфетдинова өлеше бәяләп бетергесез шәхесләр турында. Фәнни тәкъдимнәрне тормышка ашырганда ингә иң куеп эшләүче галим, академик, профессорлар уйдан башлап гамәлгә кертүгә кадәр дистә еллар үткән һәм бүген аларның казанышлары дәүләт дәрәҗәсендә бәяләнә. Вы признанные в мировом научном сообществе профессионалы, специалисты высочайшего уровня. Ваши достижения – это результат кропотливого и напряженного труда. С Ильхам Республиканың иқтисад үсеше зур үлеш кертесіз, фәнни техник потенциалны кәмилләштерүде актив эш алып барасыз. Күп санлы дәрәҗәле исемнәргә лаек шәхесләр президент кулыннан дәүләт бүләген алырга атлый. Беренче булып Мәскәүнең кардиология милли тикшеренү үзәге галимнәре һәм Казан медицина җиһазлары заводы җитештерүчеләренең уртак хезмәте бәяләнде. Алар ринотакшурин карамагында йөрәк-кан тамырлары авыруларын дәвалауда яңа микрохирургия технологияләрен гамәлгә кертә. Элек булган тәҗрибәгә таянып, 30 ел дәвамында универсаль медицина җиһазлары булдыру буенча эшләдек. Алар хәзер безнең илдә генә түгел, чит илләрдә дә кулланыла. Үлемгә илткән сәбәпләр арасында йөрәк һәм кан тамырлары авырулары 56% тәшкил итә. Яңа җиһазларсыз хирургияны үстереп булмый. Соңгы 5 елда Казан заводында шушы тармак өчен 360 миллион сумлык җиһаз эшләнгән. Хочется сказать, служу отечеству. А потом думаю, почему мы не можем этого сказать? Мы служим. Мы практические врачи, не просто ученые. Спасибо. Бүген премияге лаек 5 эшнең 3-се медицина белән бәйле. Бала туганда үзәк нерв системасына килгән зыян, аны мөмкин кадәр тизрәк ачыклау, профилактика, тернәкләндерү юллары Казан медицина академиясе коллективы эшендә чагыла. Речь идет о тысячах новорожденных. Яңа туган меңләгән сабыйда төрле авырулар булырга мөмкин. Проблеманы вакытында күреп, аны бетерү өстендә эшләү, киләчәктә инвалидлыкка юл куймау безнең көндәлек эшебез. Берәүләр меңләгән гомерне саклап калса, икенчеләре нефть табу күләмен арттыра. 2003 елдан кара алтын ятмаларын үзләштерүдә яңа технологияләр кертүгә алыналар. Безнең эшләмәләр хисабына ел саен 1 миллион тоннадан артык өстәмә нефть табыла. Технологиялар даими кертелә. Инде 4000 скважина шушы яңа технология буенча эшләй. Бу коллектив гравитация кырларын, астрофизика, космосны өйрәнә, аның яңа алымнарын булдыра. Барлыгы 5 коллектив, 33 галим. Гади халыкка фәнни эш атамаларын аңлау авыр булса да, алар барсы да тормыш дәрәҗәсен яхшыртуга юнәлдергән хезмәтләр. Гөлнә Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Медицина эшләнмәләрен хәзер Лайыш районында стерилләштерәчәкләр. Бүген Хәйербей авылында Казан медицина җиһазлары заводының махсус үзәге эшли башлады. Аны ачуда катнашкан Татарстан президенты сүзләренчә, шул рәвешле республикада яңа медицина кластеры формалаша. Моңарчы продукцияны стерилләштерү өчен читкә чыгарганнар хәзер үзебездә тулы цикл эшли, алга таба монда ук җитештерү дә карала. Димәк, яңа эш урыннары да барлыкка киләчәк. Медицина һәм икътисадтагы яңа мөмкинлекләрне Ләйсән Сабирова бәяләде. Бүгеннән биредә Казан медицина җиһазлары заводы һәм Тукума эшләнмәләр предприятиесе җитештергән продукция стерилләштереләчәк. Киләчәктә дә яңа
Бу комплексның бірінші үліші. Әліге бірді пыяла, резин, метал шленмелер бары стерилештіріләшек кіне. Бірідегі барлық шленмелер де стерилештіруге әзір шушу коробкаларда. Оларны автоклавты баталғанна шушы шкафларға унаштырашаклар, хамалар 11 сағат дәуімінде стерилизация узашак. Төлігіне мақсус шкаф аша 120 кубометр продукция уза. Бұйында Татарстан, Хамидил бойы округындағы ихтияжны тулысынша қоплай. Стерилизационный газ. Біз мұнда стерилләштіру үшін мақсус газ қолланабыз. Ондан соң ол газ суыртып алына һәм тулысынша утилләштірілі. Хауаға ношар мәдділер шығарылмай, бұл экологик шиста процесс. Предприятие Италия жойланмасын кулана. Бұ жойланма холығыра стандартларға тұру келе. Кулланылатырған газлар онда шлеуші қызметкерлер үшін қорқыныш тудырмай. Мерде хатта бұда, жилек жимеш, қағаз, диализ үшін картриджлар порошокларын стерилештіріген мүмкін. Это самое узкое место в России. Стерилештіру үзәкләре булмау Россия медицинасының иң проблемалы урыннарының берсе иде. Шуңа әлеге комплекс ашарға булдық. Илдә мондай технологияларны кулланган үзәк әлеге юк. Быйыл Татарстан хастаханәләренә 100 миллион сумлык продукция әзерләнәчәк. Ул бик кирәкле продукция, чөнки безнең медицинада бүгенге көндә бер мәртәбә генә кулланыла торган изделиеләр файдаланалар. Бу комплекс эшли башлау белән медицина эшләнмәләрен стерилләштерү өчен чит төбәкләргә җибәрергә кирәк булмаячак. Димәк, Казан заводында бер тапкыр кулланыла торган җиһазлар җитештерүне арттыру мөмкинлеге туа. Әлегә җиһаз базарында 86% продукция чит илнеке. Комплексның икенче, өченче чиратлары да булачак. Шприцнәләр җитештереләчәк. Хәйербидә 25 яңа эш урыны барлыкка килде. Алга табалар 50-гә җиткерләчәк. Для нас очень важно, что югары технологияле предприятиенең безнең районда төпләнүе куандыра. Республика җитәкчелеге ярдәме белән бөтен инфраструктура булдырылды. Ә иң мөһиме, моңа кадәр Казанга йөреп эшләргә мәҗбүр булган халык биредә эш белән тәэмин ителде. Шуларның берсе Рифат Хамедгалиев, Казан химия технология университетының 2-нче курс студентына читтән эш эзлисе түгел. Туган авылында үз белгечлеге буенча эшли ала. Алга яңа возможностьлар ачылды. Киләчәктә Хәйербидә заводының үз урамында барлыкка киләчәк хезмәткәрләр өчен 44 яңа йорт төзи башлыйлар. Лаиш районына Ләйсән Сабирова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Оргсинтез заводы шәһәр тормышына алыштырғысы сөйлеш кертә. Бүген бу хакта Казан мэры Илсур Мершин белдерде. Ул заводка еллык хисап белән килде, хезмәткәрләр белән аралашты, мөһим сорауларга җавап бирде. Казан Оргсинтез Россиянең иң зур химия предприятиеләренең берсе. Казанның да икътисади тоткасы, монда 9000 кеше хезмәт куя. Эшкә алар велосипедта килә алырмы? Заводка таба яңа юллар кайчан салыныр? Шүп яндыру заводының язмышы нинди? Шырашуда Нияз Рахман булды. Казан Оргсинтез заводына сәфәр күргәзмәдән башланды. Монда предприятие җитештерә торган товарларын тәкъдим итәләр. Алар бүген Россия күләмендә сотлы җитештерү күләме елдан-ел арта. Мэрның коллектив белән аралашуы еллык нәтиҗәдән башланды. Илсур Мешин Казан эшче турында сөйли. Монда җитештерү тармагы, төзелеш, юл транспорт, уку-укыту, социаль үсеш мәсьәләләренә аерым тукталды ул. Шулай ук социаль ипотека буенча йортлар төзү һәм башка проектлар нәтиҗәле хезмәт күрсәткече. ТФ компаниясе һәм Казан Оргсинтез тырышлыгы белән Аккош күлендә яңа тормыш башланды. Зур инвестиция кертелде. Благодарить вас от имени горожан. Шәһәр халкы исеменнән сезгә зур рәхмәт әйтергә рөхсәт итегез. Сезнең тырышлык белән тулысынча корыган зур һәм якты кыш күлләрен торгызу буенча зур эш башкарылды. Бу Россия күләмендә дә зур экологик проект һәм бу чыннан да зур хезмәт. Әңгәмә бүген ике яклы иде башкарылган эшләр хакында гына түгел, завод хезмәткәрләренең дә соравы бар. Заводка илтүче кайбер юллар ремонт таләп итә ди хезмәткәрләр. Салават күперендә эшләүчеләрне транспорт мәсьәләсе нык борчый. Самая больная тема это у нас транспорт. Это Салават Купыры до микрорайона жилплощадка. Мы запланировали уширение дороги. Без юлларына киңәйтүне бурыч итеп куйдык. Ә инде аннан соң өстәмә автобуслар җибәрүне хәл итәчәкбез. Инде җәй көне бу эшне башларга җыенабыз. Заводка таба велосипед юлы да булмасмы ди хезмәткәрләр. Не всегда позволяет нас закон и ГИБДД тоже. Тагын да җитди мәсьәләләргә күчәләр. Будет ли строиться мусоросжигающий завод около Казани Оргсинтез? Экологичная технология. Бу югары экологик заманча Япония технологиясы. Без чит илләр тәҗрибәсен өйрәндек. Монда бернинди куркыныч юк. Ходай кушып ул төзелсә, без 50-100 елга шуб һәм төрле калдыклар мәсьәләсен хәл итәр идек. Безнең башкала дүрт шәһәр исемлегендә димер. Мәскәү, Санкт-Петербург, Сочидан кала мөмкинлеккә Казанда дәгъва кыла. Гомумән Казан Оргсинтез кебек зур эре предприятиеләр булганда шәһәр үсәчәкте җитәкче. Бүген Россиядә химия юнәлешендәге иң зур оешма. Анда 9000 кеше хезмәт куя, яхшы эш хакы, социаль пакет һәм уңайлы шартлар. У нас есть уверенность
в завтрашнем дне. Біздің ертегісі күнгі шаныш бар. Бұл шахар иқтисады хам Қозанорг синтез заводы кібі қызмет коллективлары тұрышлығы нәчесінде барылқа келі. Машина түліші, авиация, химия, нефтехимия шахарыбыз шешек отсын үшін зұр күш қоя. Сізді бі тулы династиялар қызмет қоя. Бүгін интермешн жидакши хам қызметкерлерге бұлекторды топшыры Таев компаниясы генерал директоры Альбер Шахабыдиновқа Қозан үсішіне кірткен федакар қызметі үшін көкірек белгесі білен бұлекленді. Нашего Альберта Кашавча, человек, который очень многое делает в республике, еще больше в столице, и за плечами огромный путь, огромная дорога. Благодаря группе компаний «Таиф» на сегодняшний день это половина экономики республики. Все наши преобразования новой России, нового Татарстана, связанные в том числе с успехами нашей одной из главных компаний, это группа компаний «Таиф», «Казаньоргсинтеза». Хизметтешлик үшін Илфир Мешинғада медель тапшырдылар әтірлі завод комсенағаты үйішмаларында хизметкерлер білен мұнды шырашылар олға табыда дауым етешек. Нияз Рахман, Александр Лабанов, Еңі ғасыр каналы. Татарстанның түрлі предприятилер үшілеріне 12 миллион сум ақша тиеш бүгінгі хизмет хақы бойынша бұрыш шындай. Бұ хақта Татарстанның хизмет мәшғулі хәм социалия қылау министрі Эльмир Зарипова жеткірді. 2017 жылда намысы сұйышмаларға қората 61 жинайет үші қозғатылған. Үшіліген ақшаңыны түлі мәселер қойды мұрашағат итерге. Олдағы репортажда. Бүгін көп ұйышмаларда қызмет хақын алу күні банкоматлар янында шират жиыла, әмі 355 күші бүгін тұрышып ішләген ақшасын ола алмайшақ. Татарстандағы түрлі предприятилер оларға 12 миллион сум ақша тиеш. Насколько серьезная задержка у вас была? Месяц? Два месяца. Любовь Агапитова зур сәуде үзәкләрдің бірсінде кафеда ішләген. Қызмет хақы тұтқарлана башлағаш екінші ішке орнаша. Біріншісінден ішләген ақшасын хаман алып бітіре алмай. Мне их должны отдать. Я просто хожу, они частями отдают. Намусыз іш берушілер арасында Шлоях Ширмышен районындағы Кутиминская агрофирмасы. Алар өз қызметкерлеріне 1 миллион сумнан артық ақша тиеш бола. 28 іші 3 ой бойы қызмет хақын алмаған. Прокуратура директорын жауаплылыққа тартқаш ақша төлене. Бұрышылар есімлігінде Бейіктау, Зәй, Бүгілме районы ұйышмалары да бар. 2017 жылда қызмет хақыларын төлемеуші ұйышмаларға қарата 61 жинаят іші қозғатылған. Только в прошлом году работникам предприятий узган илгана ишчилерге 1 миллиард сумга якын хизмет хакы кайтарылган. Закон бузунун иң еш ишраклары эш хакын тулы көлемінде яисе вақтында бирмеу, эштен киткенде акчаларын төлемеу, ялларда һәм бәйрәмләрдә эшләгән өчен хизмет хакын арттырмау һәм башкалар. Шулайда 2012-2014 еллар белән чагыштырганда бурыч бермә-бер кимеген. Муниципаль районнар республикабызда хезмәт хакын үз вакытында түләү комиссия эшләп бара, һәм инде ул комиссияның үз нәтиҗәләре дә бар. Хезмәткәрнең үзеннән дә тора бу вәгъдәләргә ышанып йөргәнче чарасын күрергә кирәк, әмма урамдагы сораштыру күрсәткәнчә күпләр кайда мөрәҗәгать итәргә кирәклеген белми. Республиканың дәүләт архивында эшлибез. Әйе, зарплата һәр вакытта бер көнне бирәләр. Айына екі мәртебе берәләр. Әгәр вақытында бирмәсәләр, менә нишләргә икән беләсезме? Ну, аның хәтле инде законодательны бик без неподкованы. Ой, я не знаю, у меня такого не было. У меня госпредприятие не задерживали. Что бы вы бы делали, если бы так было? Вам бы позвонила. В ТНВ. Мы бы разобрались. Біріншіден прокуратураға мәрежағат етерге керек, госструкт инспекция, хам біздің министрлықта телефонларға да электрон почты бойынша да болса, нендейдір хабар жіберіп, әтерге қайсы районда, нендей ұйышмада. Россияның қызмет кодексі бойынша 3 айдан артық қызмет хақы төлемеген жетекшілерге 100 мың сумнан алып 500 мың сумға қадар штраф салына, яйса 1 елға қадар ергіннен мәхрум етілу яны. Айгүл Бәдрединова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Қытырған итлерге ау башланды. Түбән Камада Суғбай хайуанларының санын контрольге олалар. Бірнеше күнілік тізуші бақшашылық жәмғиетінде шит итлері ерт хайуанларын толап шыға. Бүгін алар ізінден бақшаларға ау қызметі вәкелері шықты. Не үшін Суғбай итлер ерт хайуанларына ташлана башлаған? Хәм оларға шара бар ма? Агар олар не хотели, там они уже друг другу жрут собаки. Түзушілер бақшашылығында бүгін ау бара. Дашыда яшаушілер мүрежағатынан саң мұнда мақсус ау қызметі өкілләрі келген. Қырғылашқан итлер үрт хайванларына бірнеше көнелік ташлана. Мен кіргенде олар кәжемні кеміріп ятайды. Білсегіз үреккен ішік ауыр болды. Мені көргеш олар түрлісі түрлі яққа таралышты. Бұл бұтырылген кеже, тауық, құяннар, Валентина Алексеевінің бір күнде барлық құяннарын үзгеліп шыққанлар. Ол келгенде не бары жемірілген шетліклер, әуалар янында құрыс еклергіне аунап ята. Приехала кормить
кроликов. Біз куяннарына ұшатырға келген еді. Қорасақ, барысы да болған. Бірсінің терістігіне қолған. Мина шок болды. Біз қойтып кеттік. Икінші күні келсек, бүтін қолдықларыны торатып бітіргенлер. Бақшада ітізлерігіне. Смотрите, туда, вот разведчик. Әне бірсі бара, ол разведчик енді. Башта ол келіп қорап кете, аннары башқалары жиыла башлай. Дашыда яшаушылар әйткенше, бұ үтлер тұштаңына тұныш көріне, шын ертқышылар дейлер. Олар үйірлері білен хұжым ете екен, қой вақыт иллішер әтбірге үйірей. Хазір білгішілер бұ хайванларының қойсысы құрқыныш тудыруын ашықларға тиеш, шынки орада хұжалылары болуы да иқтимал. Әне, қорағыз бірсінің мұйыншағы бар, оңа тиерге ерамай. Біздің келішу бар, әгер мұйыншағы бар екен, рұқсат жоқ. Келіп шыққан халден соң түбен камада тоғыз итне тұтқанлар. Непосредственно в селе вот, Ильинка. Монастырьда яңа түзілуші йорт. Мында суқпа етлер бе хисап. Түзілішіні соқлап тұрғаннардың балалары туған. Үсет шкеш олар да тире үндегілерге қорқыныш сала башлаяшақ. Тут люди вот ходят, тут гуляют. Олар да бит шундай зур болашақ. Мында кішілер шоңғыда йөрі ял ете, хұжум етерге мүмкіндер. Бақшадағы кібік тие башласалар. Хұжасыз итлер Кама аргағы урманларында да көбейген. Пұши білен қабандыңызларына ташланалар деп сөйлей білгішлер. Яз жету білен трассыға шыға башларға мүмкіндер. Түбен Кама телевидениесі білен бірлікте Әнжі Шайхыддинова, Фейруза Мәжитова, Яңағы Сыр каналы. Узек банк Аскаминия түркімінің лицензиясын алды. Бұл хақтағы мәлімет банкның ресми сайтында орнаштырылған. Бүгінгі күннен Аскаға шәхесіне хәмелікіне миниятләштіру тыйыла ашыл есептен асағыныда. Узек банк білдіргенше, мұңаршы транспорт шараларына берілген иминият полислары өз күшінде қала хәм авария келіп шыққан ұшырақта Аска өз бұрышларын өтерге тиеш. Қазір компанияға уақытлыша жетекшілік белгіленген. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қарайсыз алдағы минутларда. Қазанда граждандар авиациясы күні нешек белгілеп өттілер. Можа летать, как и на короткие расстояния, так и на длинные. Мұны Руслан Сыдинов та көріп қайтты. Олдағы ел күндерінде масты күлем шаңғы ярышлары қойда һәм қойшан үтешек. Зайау, алай бірсайын да. Әне білен барамыз. 2018 жылғы масты күлем шаңғы ярышларына әзірлік турында Илдар Сафиулин. Алдағы шилда да үш көлемін кеметмеше қызмет етешек біз бүгін башқалада Татарстан Халықлар Ассамблеясының отчет сайла отырышы ұзды. Анда Фәрит Мұхаммедшин Ассамблеяның совет рейсі етіп сайланды, хәм ұлы үш малдында яңа бұрыштар қойды. Татарстанда мигрантлар саны арта, олар бен шерге керек, орынлардағы кіші рухтариятлерінің де активлығын артыру зарур. Районларда халықлар дұслығы ұйырдыларын ашу үшенлікні тағында күші етірге түйеш. Хәзір республикада олар 8 ұзған елғына ұзына қайдашынды өзек барлыққа келді. Бұл әлметті ашарға жиналар. Алда тұра тұрған бұрыш мәдәниет юртларын юмақлап бітіру. Хәм оның нәтижесін көтерге, іштелігін іш білен тұтырып көтерге деген алда тұра тұрған бұрышлар бек бұл. Бүгін хүкімет рейсі Алексей Песошин Баулы һәм Ютазы районнарына шәкле сәфәр қылды. Баулыда ул башта районның төшенә бағышланған күргәзмә қарай, күптән түгелгенә биредә шәһәр статусын алуға 20 ел тулуны билгеләп узган иде. Шул уңайдан үзәк мәйданны төзекләндергәндәр, аны тормышка ашыруда халық фикерен исәпкә алалар, акча белән нефтчеләр булыша. Шулай ук 20 ишек алды ремонтланган, авылларда фаплар төзелә. Биредә 79 күп балалы гаилә яши, аларның яртысы инде җир участоклары алуга ирешкән. Алексей Песошин исәп-хисап утырышта белдергәнчә, республикада алып барылучы социаль программа Рамлар халықның яшау шартларын яқшырту үшін зор мүмкінліклер оша. Лекін баулы жетекшілігіне иқтисады үсіш жылларын үзлерге қызмет халықларын үстіру бойынша тұрышырға керек. Бүгін Алексей Песошин Ютазы районы совет сессиясында да қатнашты. Мәғариф тармағының мадди базасы нығытылған, әмма демографик өзгеет тискері. Сәлеметлік сақлау тармағы бойынша да республика рейтингінде да Ютазы 42-ші орындағына. Оңышылар да бар. Жерлі санаға 4 миллиард сумлық товар жетештірген 8000 квадрат метр майданда тұрақ түзігендер. Жерлі ГРЭС ябылы сәбәплі жылылық системасын тулысынша өзгертірге тұры келе. Көп қатлы 142 йұрттағы 3000-нен артық рафатеріні 2 контурлы газ қазандарына көшіралғандар. Задача была очень сложная. Удалось не допустить коллапса и вовремя выполнить все запланированные работы. Бүгін Россия граждандар авиациясы ұйышуына 95 жыл толды. Қазанда бұл дату оңайынан журналистарына бүгінгі авиатармақ мүмкіндіктері білен таныштырдылар. Біздің хабаршыларымыз да аэропорт бұсағасын отылап кіргеннен соң пассажирға көрсетілген һәм қызметінің нешік башқарылуын һәм өзіншеліктерін көрді. Руслан Хысындинов репортажы.
Бәйрәм көне дә авиация хезмәткәрләре иртәдән яраткан эшендә ишкышка узганча аэропортта һәр кешенең документларын һәм багажын тикшерәләр. Биредә тормыш атаның теләсә кайсы көнендә тәүлек буе кайный. Узган елгына да Казан аэропорты аша 2 миллион 600 мең кеше узган. Бу узган ел белән чагыштырганда 37%-ка күбрәк. Работа с людьми, она всегда сложная. Халык белән эшләү һәр вакытта да катлаулы. Пассажирлар белән чын күңелдән аралашырга кирәк. Шул ук вакытта кайчак психолог та буласың. Пассажирлар теркәү узган арада ишкышны чираттагы рейс хәзерлиләр, ягылык салына багаж урнаштырыла. Әлеге ишкыш командиры Дмитрий Шипко камранга шар хәзерләнә. 10 сәгатьтән алар Вьетнамда булырга тиеш. Рейска чыгар алдыннан иң соңгы әзерлек эшләре бара, чөнки алар 300-гә якын пассажир куркынычсызлыгы өчен җавап бирә. Общий опыт пилотирования у меня, скажем, 5-6 самолетов. Үз гомеремдә 6 ишкышта эшләдем, барлыгы 7 мең сәгать очканым бар. Хәзер эшли торган аэробуста эшләү күпләрнең хыялы, аның белән 16 сәгатькә кадәр очарга мөмкин. Бу Казаннан Көньяк Америкага кадәр дигән сүз. Без хәзер иң мөһим объектларның берсендә, биредә диспетчер хезмәте урнашкан, экипажлар белән аралашканда шушында бара, аларга кымаша аламас өчен безгә кычкырып сөйләшергә рөхсәт итмәделәр. 0574 Казань вышка, день добрый. Пассажирларның күңелен күрү, кәйфен күтәрү исә стюардессалардан тора. Татарстанга килүче пассажирлар саны арткан заманда бу аеруча мөһим фактор. Казан аэропорты ел сайын авиарейслар санын арттыра. Быел гына да Казаннан Тбилиси, Батуми, Ереван, Минск, Болонья шәһәрләренә яңа рейслар ачылачак. Руслан Сундинов, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бүген Фәнис Яруллин туған күн, исән болса аңа 80 яш тулған болар иде. Ул халық күңелендә ғажайып шиғырлары, шәшмә, драма әсәрләре һәм әлбәттә үзенең сынмас, сығылмас, нык характерлы кеше булуы белән истә калды. Фәнис абыйның шиғырлары бүген дә бик популяр, аны балалар да, өлкәннәр дә яттан өйрәнә, күңелендә саклый. Бүген Казанда халық шағирын искә алу кичәсе узды. Чарада безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Айсул Хафизова репортажы. Күрше үйдә торды, мин аларны янына кирип чыктым, китапларын алып укыйм, якты күңел яктысы дигән, ашамда укыйм, ашамда укыйм шул нәрсәне. Бөтен нәрсәне төбенә төшеп, аңлап, шул кадәр йөрәккә җиткерерлек иттереп яза. Бүген Фәнис Яруллинның искә алу кичәсенә аның иң тугры укучылары, аны хөрмәт иткән каләмдәшләре, дуслары җыелган. Аның шигырьләре дә язмышы кебек үк гыйбрәтле, йөрәккә үтеп керә торган, авыр чакта юату сәләтенә ия иде. Бүген аның кишесе дә иң матур шигырьләре белән үрелеп бара. Әйтерсең, Фәнис абый үзе дә безнең белән, ул хаманда көчле рухы белән үрнәк. Ихтияр кешенек булган өчен, үзенә көч таба белгән өчен һәм гомерен буена шул иҗатка багышлап, татар милләтенә, татар сәнгатенә, шәһәрәткә багышлап яшәгән өчен. Аны үзе түгенә түгел, мин аңа табынам. Мин аның рухи ныклыгына, батырлыгына сокланам, гомер буе сокландым. 80 еллык Фәнис абының тормышын яктыртып торучы Нур Нурсия апа булды. Аның белән кулга кул җитәкләшеп, утны да, суны да бергә кичтеләр. Урын өстенә калган егеткә заманында табиблар 3 еллап гомере калган ди. Ләкин Нурсия белән алар иңгә-иң куеп, киресен исбатлый. Фәнис абый 73 яшкә кадәр яшәде. Бүген Нурсия апа лаеклы рәвештә сәхнә түрендә. Бер көнгә дә рәхәт нәрсә түгелдер инде ялгызлык. Баштарак мин гелдеге кайда булсам да жигирип кайтадыр эми нише төр бир нерсе ишетсем бир нерсе көрсөм инде фениске силерге деп ошону кадар кызетке кирген инде тиги өмүр боюна Фәнис Яруллин иҗаты һәм язмышы яш буын өчен үрнәк тә, тәрбия чарасы да. Татар халкы мондый шәхесләрен йөрәк түрендә йөрткәндә, телен дә, мәдәниятен һәм сәнгатен дә югалтмаячак. Айсул Хафизова, Алмаз Эдинов, Яңа ғасыр каналы. Чаңгычылар зур стартка әзер. Иртәгә ил күләмендә Россиянең чаңгы юллары ярышы узачак. Анда ел сайын меңләгән кеше кышкы иң популяр спорт төрендә үз көчен сынай. Иң мөһиме ярышларда җиңү яулау түгел, ә катнашу, бәйрәм кәефен тоя белү. Казан трассаларының зур ярышка әзерлеге турында Илдар Сафиуллин. Россия күләмендәге масса күләм чаңгы юллары ярышында катнашу өчен иң беренче һәм төп таләп менә бирегә килеп катнашу номерын һәм менә шундый баш киемен алырга кирәк. Хәзерге вакытта инде 15 меңнән кеше теркәле узган, шуңа күрә баш киемнәр һәм номерлар саны санаулыгына калган. Хәерле көн, исәнмесез, сезгә теркәле узарга мөмкинме? Исәнмесез, сәйет. Теркәле узарга кешеләр һаманда килә тора. Казан кызы Ландыш чаңгы узышларына әнием белән барачакмын ди. Иртәгә алып берса барам. Әйе, чаңгы яшьләргә. Занимаетесезме чаңгы спортом? Ну, әзерәк кенә. Һәр вакыт булмый инде. Ну, әйе, иртәгә алып берсә инде.
әне білән барабыз. Қозандағы ярыштар үш мейданда ұзаша Горки Әмәт Урман паркы Қозан сұйылғасы бойы әм төп ярыш мейданы Юдин бістесіндегі Локомотив стадионы. Шыңғы трассы ярышқа тұлысынша әзір дергі мүмкейін. Николай Костицин 64 ешінде болса да қышқы ұзыштардың бірсіннен де шитте қолмай. Шыңғы елін бүгін үксынап құрарға ойлаған. Көп нәрсе трассының нішкеліклерін білуден тұра. Надо посмотреть. Қорап шығарға керек, қойсы ұрынларда бұрылырға, күндәшіні ұзып кетерге мүмкейін. Барысы білен де тонышырға керек, біз әлі ешілер білен бір реттен күш наш алабыз. Ерішті қотаншышылар үшін ғене түгіл, әттамашышыларға да ұңайлықлар болдырыла. Мұнда мақсус жылы шатырларда қойнар шай түрлі темтымлардан ауыз етерге мүмкейін бұла. Күш нашылардан қола күңіл ашу шараларда қоралған. Почти все номера розданы. Барлық номерлар дерлік таратылып бітірілді. Біз бір атна дауымында тіркелу бөлігінде ішледік. Күшлер бик көп келе. Шыңғы юллары Қозаннан тыш Россияның башқа төбеклерінде да ұйыштырыла. Илдар Сафиулин, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шындай мәлімет, сізді ярышлардан шетте қалмағыз, есені мен болығыз. Триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22-66-100. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Лечение и диагностика детских и взрослых лор-заболеваний в Казани. Клиника «Корал». Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. В честь открытия официального дилерского центра Nissan Кан Авто до минус 400 тысяч рублей на все автомобили Nissan. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок за новым Nissan в Кан Авто. «Заманча» представляет лучшие татарские концерты в Москве. 23 февраля Габдельфат Сафин, 2 марта Ринат Рахматуллин, 9 Данир Сабиров, 18 Татарща Солянка, 31 Ришат Тухватуллин, 8 апреля Бенефис Зульфии и Жавита Шакирова, 20 апреля юбилей Ферзара Муртазина. Билеты на сайте zamancha.ru. «Азина Авто» удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. «Азина Авто», Минская, 1, телефон 512-12-12. Филармония джаз-оркестра «Тахдимите», «Зур-концерт», Залина Фахридинова, Мари Карне, Лидия Ахматова, Ильи Шехразиев, Ильшат Валиев, Хэм Башхолар. 24 февраль, «Филармония». 15 февраль. Филармонияда Ильхам Шакировның туған күнінә бағышланған традицион концерт. Рустам Закиров һәм Люция Мусина концертлары. 28 январ Нагорный бистәсе, 18 февраль Шолды Сарасадыкова концертлар залы, 19 февраль Болтаж. Концертларына Алмаз Мирзаянов. Ихтибар! Қазан! Уникс концертлар залы! 15 февральдан 25-на қадар Мунчаташ эстрады театры шамаламадық деген үрияңа тамашасын көрсетті. Келігіз, күтәбіз! Болғар радиосы тәғдим ете. Уйланырға, елмайырға, бірге, ұшылып жырларға мәжбүр еткен түрлі елларының популяр жырлары әм жыршылары Болғар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида. Сәлемесіз, құрметлі телевизор қараушылар, эфирді Хаватырыша. Хаватырышын иғынашысы жиылмалы жиғаз жетіштіруші ОО «Данил Мастер» компаниясы. Өзіңіздің үлшен бойынша сұйфатлы хәм орзан ұшыл мәсі тілейсіз мі? «Данил Мастер» мұлышынға ұшырыр. Февраль ойында 20% ұшылма білен зағаз берілге ұшырығыз. «Данил Мастер» Қозан Бастайын ұрамы 23-ші үрд. Телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервисы мәғлүмәті бойынша, күн-күн шығышта, бүгілмә болы, осынақпайда ояз. Яғым түшімдер күтілме, температура 9 градус олған. Түн-күн шығышта түбән қалмақтан ұшыла бұғада, ояз қайым яғым түшімсіз, 11 градус олған. Түн-күнде Минзәлі, Екірші Менделеевскіда ойыз үшен бұлытлы хауа. Яғым түшімдер күтілме, 10 градус. Түн-күн батышта, орысша, көкмара болташта, алмашын үшен бұлытлы хауа. Шулай ұқ, яғым түшімсіз, 10 градус олған. Күн-яқын батышта бұл ғары бой шөпірәліде ойзу шамдатлы хауа. Йон түшінлер болмай, температура 10 градус. Өзек дәші стай нұрла Тоқсубайда ояз күн көтіле. 9 градус олқан. Алда өкінлерді біраз ғына суыта, йон түшінлер ықтиманы оз. Башқалабыз қазанда алмашыны шамдатлы хауа көтіле. Урны білен қор бұл ықтимал.
температура 8 градустан 10 градуска қадар солқын. Күнек күншығыштан толған жел. Атмосфера басымы түркіміш бұғанасының 766 мм шекелді. Оның шығыштырма шадымалығы 84%. Жердің магнит қыратыныш. Әлігі сағатқа мінәш олар, сізнің мүлін студияда мен Халбеніш қабыл едім. Еларығыз яқшы қам көңілі өтсін. Сау болыңыз.